Әлхәмдүлилләһ вәссалату вәссәламу аля расулилләһ. Я Раббым, изге җомга көннәрендә укыган намазларыбызны, кылган тәсбих догаларыбызны, сөйләгән вәгазьләребезне, мәчет нигезләренә, Аллага урыннарына биреп тапшырган хәер сәдакаларыбызны, күрсәткән матди ярдәмнәребезне үз хозурыңда кабул, әҗерле, саваплы, ихласлы һәм миңнеханлы кыл. Я Раббым, ошбу изгелекләребезнең әҗер-саваплары ахирәт тормышларыбызда хисапка мәхшәргә басып торган вакытларыбыздан, гөнаһларыбызны караганда ахирәт мизаннарында әҗерләре, саваплары белән алга килүләрен насыйп кылсаң иде. Я Раббым, дөньядан иман белән үткән мөэмин-мөэминә, мөслим-мөслимә, кан кардәшләребезне, кардәшләребезнең рухларын шат кылып, яткан каберләрен, ләхетләрен якты нурлы мөнәввәр киң кылып, ахыр урыннарын аларның да мәңгелек тормышыбызда безнең дә җомахта кылсаң иде. Йа Раббым, кабер газапларын күрә торган булсалар, кабер газапларын күтәреп җиңеләйтсәң иде, аларның тар каберләрен, караңгы иман нурлары белән, рухларына укылган Коръән, кылган дога нурлары белән нурландырсаң иде. Йа Раббым, безнең дөньяларыбызны сәламәт кылсаң иде, булган иманнарыбыздан аермасаң иде. Тәүфикъсызларга тәүфикъ, һидаятсезләргә һидаят, туры истикамәт юлларына басуларын насыйп кылсаң иде. Төрле юлдан, бәлаләрдән, афәтләрдән, хәсрәтләрдән үзебезне, өй әһелләребезне, тормыш иптәшләребезне, балаларыбызны үзең саклап, имин кылсаң иде. Дөнья тормышларыбызда дөнья дәрәҗәләренә ирешү бәхетен насыйп итеп, ахирәттә, йа Раббым, ахирәт дәрәҗәләрен безләргә насыйп кылсаң иде. Аллаһумма Раббана атина фид дөнья хәсәнә вә фил ахирәти хәсәнә вә кина азабан нар. Вә саллаллаһу тәгалә аля хайри халкыһи Мухәммәд вә аля алихи вә асхабихи әҗмәгыйн. Бирахмәтикә йә архәмәр рахимин.